بسم الله الرحمن الرحيم. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kadirli din kardeşlerim, kadirli milletleşlerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ya rabbil alamin. Менә үзебезнең бүгенге дәресебезне үзебезнең Раббыбыз Аллаһ Субхана ва Тааля исеме белән бәйләп Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип ачып җибәрәбез. Һәм чираттагы үзебезнең хәрефебезне өйрәнергә керешәбез. Чираттагы хәрефебез безнең ләм. Гарәп хәрефе ләм. Аның ничек язылганын белер өчен карыйбыз тактага. Һәм язылышны аңлар өчен безгә гадәттәгечә кирәк була инде сызык. Ләм хәрефе ул безнең өстән башлана, аска шулай төшеп китә һәм әз генә сызыкны үтеп китә дә борылып, шулай итеп баса, ыргакка аша инде. Ләм. Аның исеме алфавитта торган ләм. Һәм ул бик стройный, бик шундый озын хәрефләрдән булып тора инде, озын хәрефе булып тора. Исемен язып куябыз. Ләм. Аның укытыр бирә торган авазы л, һәм ул нечкә аваз. Нечкә. Хәзер инде карап китик сүз башында ничек килгәнен. Сүз башында ул безнең туры сызык булып тора. Менә шулай аска төшә дә, бу якка китә. Һәм менә бу урыны белән ул безнең тоташкан була үзеннән арттагы килә торган хәрефкә. Сүз уртасында уң яктан язып киләбез дә, менеп китәбез өскә. Аннары аска. Ләм хәрефе ике якка да кулын бирә. Арттагы хәрефкә дә, алдагы хәрефкә дә. Бу безнең гади хәрефебез. Ул алдагы якын килгән хәрефкә дә тоташкан була, һәм арттан килгән хәрефкә дә тоташкан була. Ә инде сүз азагында ул тагын үзенең матур кыяфәтен ала. Менә шулай язып киләбез дә, өскә менәбез. Аска төшәбез. Менә шулай алфавитта торган кыяфәтен ала. Һәм үзеннән алдагы килә торган хәрефкә тоташкан була. Менә игътибар итеп карыйк әле. Ләм хәрефе нинди хәрефкә сез ошатасыз ләм хәрефен? Әйе, ләм хәрефе әлифтән бер нәрсәсе белән дә аерылмый. Әлиф безнең ничек языла иде? Әлиф безнең туры сызыгы. Сызык. Һәм ләм хәрефе дә туры сызык. Һәм сез әйтерсез, ничек без моны аңлыйбыз соң? Кайсы җирдә әлиф язылган Коръәндә, кайсы җирдә ләм хәрефе язылган дип. Җәмәгать бик җиңел аңларга. Чөнки безнең әлиф ул безнең горур хәреф дидек. Ул бер вакыттан да үзенең артыннан килә торган хәрефкә кулын бирмәячәк. Бер вакытта да ул анда тоташмаган булачак. Ә безнең ләм хәрефебез бик гади хәреф. Ул алдагы килгән хәрефкә дә тоташа, алдан килгән хәрефкә дә тоташа, һәм үзеннән арттан килгән хәрефкә дә тоташа. Менә шуның буенча шушы тоташулары аша без инде аңлыйбыз, кайсы хәрефебез безнең әлиф, кайсысы ләм икәнен. Әгәр дә сез күрсәгез, бер якка да үзеннән арттагы килгән хәрефкә тоташмаган туры сызыклы хәреф күрсәгез, ул була әлиф. Бу әлиф хәрефе була. Ә инде менә артыннан килә торган хәрефкә тоташкан икән, ул һичшиксез ләм хәрефе була. Әлиф артыннан килгән хәрефкә тоташмый, ләм һәр вакыт үзеннән артыннан килгән хәрефкә тоташкан була. Менә шуны признак аша без инде аңлыйбыз, ләм басып торамы безнең каршыбызда, яки әлиф хәрефе басып торамы. Хәзер инде карап китик хәрәкәләр белән. Безнең беренче хәрәкәбез гадәттәгечә алабыз фатханы һәм язып куябыз. Фатха ләм хәрефе белән без укыйбыз ничек? Лә, лә, кәсрен алабыз.
Кәсір белән укыйбыз. Ли, ли, ли. Һәм дамманы алабыз. Лу, лу, лу. Лә, ли, лу. Лә, ли, лу. Менә инде хәзер истә калдыргач, лә хәрефе нечкә хәреф булгач, фатха белән ул лә. Моны истә калдырырга авыр түгел. Лә. Кәсре белән дә нечкә булгач, ли, ли булмый, ли була. Ә менә монда даммы белән лу да булырга мөмкиндер. Нигә безнең лу түгел, лю. Менә истә калдырабыз. Любовьны бөтенебез беләбез сүзен. Любовь. Менә шушы любовь була. Һәр вакыт шушы лю хәрефе белән укыла, даммы белән ләм. Лә, ли, лу. Лә, ли, лу. Лә, ли, лу. Һәм калды безнең сәкенебез. Язып куябыз ләм хәрефен. Аның өстенә сәкен һәм аны укыр өчен алабыз хамзаны фатха белән. Һәм укыйбыз әл, әл, әл дип. Лә, ли, лу, әл. Лә, ли, лу, әл. Лә, ли, лу, әл. Инде ләм хәрефенә күнегүләр карап китик. Ачабыз 16-нчы битне. Әл, әл, әл. Бәл, бәл, бәл. Ләм, ләм, ләм. Лән, лән, лән. Лин, лин, лин. Кил, кил, кил. Нәзәлә, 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 нәзәлә. Ләзимә, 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 ләзимә. Кәмүлә, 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 кәмүлә. Әнзәлә, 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 әнзәлә. Әлзәмә, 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 әлзәmə. Əkmələ, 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 əkmələ. Əkələt, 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 əkələt. Əkəlnə, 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 əkəlnə. Əkəldə, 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 əkəldə. İndi həzər 17-ci bitkiyə köçəbiz. Əkəlti, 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 əkəlti. Əkəltu, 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 əkəltu. Əkəltum, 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 əkəltum. Bulbulu, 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 bulbulu. Yələmləmu, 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 yələmləmu. Təzəlzələ, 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 təzəlzələ. Yətəzəlzəlu, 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 yətəzəlzəlu. Mutəzəlzilu, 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 mutəzəlzilu. İndi bizning dərsimiz axırına yaxınlaşıb kilə. Həzir tağın bir mərtəbə нәрсә biz düşünüb qalırğa deyiş bu dərsdən qarab ötəbiz.
Ләм хәрефе, әлиф хәрефе кебек үк бер таяк. Әйттек, biz аны әлиф хәрефе белән бутарга мөмкин без укыганда. Һәм ничек аны аерырга тиешбез? Әлиф безнең һәр вакыт басып тора ул туры сызык булып, һәм үзеннән артта килгән хәрефкә бер вакытта да тоташмаган була. Ләм хәрефе тоже шулай ук таяк кебек басып тора, тик аның ике якка да тоташкан урыны була. Әгәр дә үзеннән арттагы килгән хәрефкә тоташкан урыны булса, без инде беләбез, аха, бу безнең ләм хәрефе икәнен. Тагын бер урыслар әйтмеши тонкий урыны безнең дамма белән әйткәндә безнең һәр вакыт ләм хәрефе ничкә булачак? Лю, любовь дигән сүзне искә алсагыз, любовь белән бәйләп куйсагыз, үзегезнең баш миегезгә ничек әйтеләсең, менә бер вакытта да онытмаячаксыз. Лю, лә, ли, лю, әл. Лә, ли, лю, әл. Әйттек инде ничкә хәреф дидек, шушының белән без инде ләм хәрефе турында бөтен информацияны да бирдек. Әгәр дә шушы әйберләрне без инде төшенеп калсак, бу ләм хәрефе дәресен бишлегә үзләштергән булабыз. Шуның белән дәресебез тәмам. Мин сезне киләсе дәресләремдә көтеп калам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.